Рәфис Калимуллин Болгар радиосының милли музыкаль премиясенә беренче тапкыр лайык була. Лауреатлар исемлегенә эләгүемне шалтыратып әйткәч үк, тамашага әзерләнә башладым ди артист. Җыр, костюм, сәхнәдәге һәр хәрәкәт барысы да уйланылган булырга тиеш. Бу премияда катнашу минем өчен зур җаваплылык. Һәм инде үземнең эшемнең нәтиҗәсе дип атыйм мин аны. Быелгы тамаша 10нчы тапкыр узуы белән истәлекле. Шушы еллар эчендә премия генә түгел, концерт форматлары, артистлар, тамашачы үзгәргән. Елның төп музыкаль вакыйгасына ел дәвамында әзерләнәләр. Бүген көн дәвамында артистлар сәхнәдән төшми. Һәр чыгышка аерым игътибар бирелә. Быелгы тамашада Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуда чагылыш табачак. Без Кара Полат операсын и милли музыкаль премиясын кушарга булдык. Ул күренә безнең декорацияларда, оформлениеларда һәм номерларда. Коронавирус белән бәйле чикләүләр сәбәпле соңгы 2 елда Болгар радиосының милли премиясе залда тамашачыларсыз гына узган иде. Һәм менә ниһаять 2 елдан соң артистлар һәм тамашачылар очрашачак. Оештыручылар сүзләренә караганда, тамашага билетлар 1 ай эчендә сатылып беткән. 10нчы юбилей тантанасында 30 лауреат булачак. Елдагыча әлеге премиядә популяр җырчылар да, яшь артистлар да бар. 12 лауреат Болгар радиосының Кайнар хит проектында җиңүче. Алсу һәм Азат Фазлыевлар өчен бу инде 6нчы премия. Фазлыевлар серле күзләреңне яраттым җырын башкарачак. Җырлы моңлы гаилә аны пандемия вакытында 3нче балаларын көткәндә яздырган. Чын мәхәббәт турындагы җыр шуңадырмы уңышлы булды диләр. Бу җырны безгә язып бирде Илмира Нагыймова, җырчы. Беренче тыңлаганда укшаттык һәм Мәнзүмә Сибгатуллина сүз авторы. Аларга бик зур рәхмәт. Бүтән кешеләрнең күңелләренә үтерлек җыр дип уйлыйбыз. Матур гадәт буенча тантанада җыр авторларын да бүләкләячәкләр. Татар эстрадасы легендасы исеме дә биреләчәк. Концертның бер алып баручысы Илфар Кәримов булса, икенчесенең исеме сер булып саклана. Шулай да тамашаның төп үзенчәлеге монда очраклы җырлар булмауда. Бу инде күктән генә алынган соннар, күктән генә алынган фактлар түгел, дөрестән дә тамашачының колагында булган, безгә еш сорап шалтыраткан, хат язган җырларны без исәпкә алырга тырышабыз. Быелгы лауреатлар арасында Айдар Галимов, Ришат Тухватуллин, Гүзәл Уразова, Рифат Зарипов, Илсия Бәдретдинова һәм башка танылган җырчылар бар. ТНВ тамашачыларына концертны яңа ел каникулларында күрсәтергә вәгъдә итәләр. Илгиз Шәкүров, Алмаз Зыятдинов, Яңа Гасыр каналы.